Бүген сезнең белән менә шушындый калфак тегербез. Моның өчен кирәк була тüгü машинасы яисә тüгü ярыклары. Уртача калынлыкта фетр, тукыма, махсус бизәү әйберләре, кайчы, линейка һәм каләм. Иң беренче эш итеп, фетрдан безгә нигә зурлыкта түгәрәк кирәк, шуны кисеп алабыз. Аннары тукымабыз өстендә аны төшерәбез. Түгәрәкне төшергәч, анардан тагын 1 см китеп, зурак түгәрәк төшерәбез. Бу безгә икәү кирәгәчәк. Барлык элементларны тегәбез һәм бездә менә шулай килеп чыгарга тиеш. Аннан бу түгәрәкне әйләндереп алырга җитәрлек азынлыкта фетрдан тасма кисәбез. Инде аннары шушы фетрдагы тасманы әйләндереп алырга тукымадан тасма кисәбез. Бу 2 см-га калынрак булырга тиеш. Аннары тышкы якларын эшкә калдырып, аны тегеп чыгабыз. Эшенә фетрны калдырабыз. Һәм 2 элементны да бергә тоташтырып, кире ягын әйләндереп чыгабыз. Һәм безнең нәтиҗәдә менә шушындый калфак чыгарга тиеш. Теләгәнчә бизисез һәм безнең калфак әзер.